Детский сад «Сказка» считается открытым! Бүген Көектә иртәдән зур бәйрәм. Ата-аналарга сабыйларын еракка йөртәсе түгел, чөнки монда бер юлы 220 сабыйга исәпләнгән балалар бакчасы ачылды. Көеккә бу беренче садик түгел, беренчесе «Золотая рыбка», бу икенче садик. Алла бирсә, может, тагын да булыр дип өметләнеп калабыз. Бу бармак бабай, бу бармак әби. Бүлмәләр җылы һәм иркен. Ике катлы бинада музыка, спорт залы да бар. Малай һәм кызлар белән логопед шөгыльләнәчәк. Әкияттә 49 кеше эшли. Балалар рус, инглиз, татар телен өйрәнәчәкләр. Балалар бакчасы бик тиз төзелде. Тагын бер балалар бакчасы булса, бик әйбәт булыр иде. Чөнки очередьта бик күп балалар торалар. Менә бу Богородицкийның иске балалар бакчасы, ул 1971 елда агач бурадан салынган һәм әлеге балалар бакчасына нибары 49 сабый йөргән. Хәзер агач бина тарихта гына калачак, чөнки авыл уртасында яңа бакча ачылды. 120 баланы заманча шартларда тәрбияләячәкләр. Зернышки крупные, мы делаем ямочки глубокие луночки. Балалар бакчасында безнең 14 тәрбияче һәм алар педагоглар белән бергә инде ул анда психолог та бар. Монда барысы 6 төркем, 2 төркем безнең бик бәләкәйләр. Биналар демография илкүләм проекты буенча төзелә. Республикада узган ел 3200 урынга исәпләнгән 17 балалар бакчасы үз ишекләрен ачкан. Тик әле проблема тулысынча хәл ителми. Аеруча зур чиратлар Көек һәм Шигали авылларында. Һәрберсендә мәктәпкәчә яшьтә меңнән артык сабый бар. Татарстанда балалар бакчалары белән бергә мәктәпләр төзелешенә дә зур игътибар бирелә. 7 мәктәп эшләнеп ята. Ул безнең Чаллыда, Түбән Камада, Әлмәттә, Сабада, Биектауда. Шуңа күрә ул мәктәпләр төзеләләр. Мин уйлыйм, алар кайсыдыр республика хисабына, кайсыдыр бәлки яңадан федераль үзәктә ярдәм итер, чөнки менә бу юнәлештә эш алып барыла. Питрәч районында балалар бакчаларына булган чиратны киметү өчен хәзер өстәмә 300 ләп урын әзерлиләр. Питрәч районыннан Руслан Хөснетдинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.